Сессияда Татарстан Республикасы Президенті аппараты жетекшісінің бірінші орынбасары территориялар белән эшләү идарәсе башлыгы Илнур Гарипов катнашты. Көн тәртибендә 4 мәсьәлә каралды. Беренче мәсьәлә Мөслим районы башкарма комитеты жетекчесе вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату турында иде. Альберт Хуҗинның үзен Мөслим районы башкарма комитеты жетекчесе вазифаларыннан вакытыннан алда азат итү турындагы гаризасы нигезендә беренче мәсьәлә буенча карар проекты депутатлар тарафыннан бер тавыштан хупланды. Көн тәртибенә куелган икенче мәсьәлә Мөслим районы башлыгын сайлау иде. Әлеге мәсьәлә буенча Татарстан Республикасы Президенты аппараты җитәкчесенең беренче орынбасары Илнур Гарипов чыгыш ясады. Һәм президент тарафыннан Альберт Хуҗинның район башлыгына кандидат итеп тәкъдим ителүен билгеләп үтте. Район башлыгы президент тәкъдиме буенча шулай ук сайлана. Республикабыз президенты Рустам Нургалиевич Миннеханов кушуы буенча мин район советы депутатларынан Мөслим районы башлыгы итеп Хуҗин Альберт Робертович кандидатурасын сайлауны сорыйм. Район башлыгы халык иҗтимагый берләшмәләр Татарстан Республикасы президенты тәкъдим иткән кандидатлар арасыннан сайлана. Мөслим районы уставы нигезендә район башлыгы район советына кергән депутатлар арасыннан яшерен тавыш бирү юлы белән сайланырга тиеш. Депутатлар президентыбыз тәкъдим иткән кандидатны бер тавыштан хуплады. Альберт Хуҗин Мөслим районы башлыгы итеп сайланды. Район башлыгы Мөслим районы халкына тугрылыклы хезмәт итәргә, гражданнарның хокукларын һәм иркләрен тәэмин итәргә, Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы конституцияләре һәм законнары район башлыгына йөкләнгән югары вазифаларны намус белән башкарырга вәгъдә итте. Россия Федерациясе конституциясын һәм законнарын, Татарстан Республикасы конституциясын һәм законнарын, Мөслим муниципаль районы башлыгына йөкләнгән югары вазифаларны намус белән башкарырга вәгъдә итәм. Теләкләребезгә килсәк инде, районда булган һәрбер гектарны җирне хәзер бик шундый әйбәт файдаланырга кирәк. Аннан соң әле менә элек Советлар Союзында вакытында төзелгән кайбер тораклары бар, хуҗалары булмаган. Аларны кемнәр инициатива кешеләре безгә биреп, анда производство оештырырга кирәк. Аннан соң әле менә безнең районда булган табигый байлыкларны файдаланып бетерү буенча да эшләребез алда бик зур тора. Her yakta biz özümüzden layıklı ülüş kırtıp yaşarga borçluyuz. Çünkü rayonumuzun bugünkü hali halklar için, rayonda yaşayanlar için hizmet hem yaşam şartlarının büyük köp tübeklerge örnek buluğu bilen biz çeksiz gururlanabız. Lakin bunlarını saklarga gerek, alarını üstürge gerek, ama bunun için namuslu tırış hizmet gerek. Сессияның көн тәртибендәге 3нче мәсьәлә Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын йөкләү турында иде. Башкарма комитет җитәкчесе вәкаләтләре вакытыннан алда туктатылган очракта, аның вәкаләтләрен вакытлыча башкарма комитет җитәкчесенең урынбасарларыннан берсе башкара. Район башлыгы башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын Ирек Сәлихҗановка йөкләргә тәкъдим итте. Депутатлар тәкъдимне бер тавыштан хуплады. Сессияның көн тәртибендәге 4нче мәсьәлә буенча Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифасына конкурс игълан ителде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.